Махсус хәрби операциядә хәрби бурычын үтәгәндә күрсәткән батырлыгы өчен Дмитрий Милочкин халак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Бүләкне исә егетнең әти-әнисенә тапшырдылар. Район башлыгы якыннарына сабырлык теләп, каһарман ул үстергәннәре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. За мужество и отвагу, который наш земляк Милочкин Дмитрий Федорович проявил при выполнении боевой задачи, указом президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина награжден орденом мужества посмертно. Дәүләт бүләген тапшыру чарасында Дмитрий Милочкинның бер туган әнәләре, якын туганнары чакырылган. Тяжело очень, конечно. Не дай бог никому так детей терять. На все руки мастер, жизнерадостный, приедет, целует, бабуленька, бабуленька. Никогда он грустный не был. Чарага килгән һәркем Дмитрий Милочкинны 1 минут тынлык белән искә алды. Аның батырлыгы зәйлеләр күңелендә мәңге сакланып калыр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.